Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Шәмәрдән бистәсендә яшәүче Сабирҗанова Люция Мәхмүд кызының язның гүзәл бәйрәме 1 майда туган көне. Әнием, нинди якын, ягымлы сүз. Бу сүзне әйтә алган кешедән дә бәхетлерәк кем бар икән дөньяда. Безне җил давылдан саклаучы, өебезнең җылытучы, иркәләүче, бик файдалы, зирәк киңәшләр бирүче, һәр вакытта да ярдәм итеп, безне яратучы, яшәргә көч, дәрт истәүче, киң күңелле, сабыр, тырыш, ягымлы, изге, олы җанлы әниебез Люция Мәхмүд кызының туган көне, юбилее белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең какшамаслыгын, бәхет шатлыкларының чиксезен, кояш нурларының иң җылысын, гомернең иң озынын, безнең игелекне күреп, күңел җылысын тоеп, олы ихтирамга лаек булып, мул тормышта, безнең шатлыкларга синеп, бәхетләргә күмелеп яшәүне телибез. Әни дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Син бер вакытта да ару талуны белмәдең, зарланмадың. Нинди генә авырлыклар килгәндә дә, көчле рухлы, нык ихтиярлы, хатын-кыз әни булып калдың. Авырлыклар тулса тормышта ярдәм сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтүеңне алдан беләбез. Озатасың безне, каршылыйсың, борчыласың, янып киясың, балаларың кайтып керер диеп төннәр буе керфек какмыйсың. Бәхетле булсын балалар диеп тырыштың син бөтен көчеңә, Ходай аермасын сине бездән, саулык бирсен әни үзеңә. Авыртканда яннан китми, гел янда утырасың, көнең-төнең белмисең син, йокыңны онытасың. Сынар канат белән җил, давылдан, авырлыктан безне саклыйсың. Синең сабырлыкны бәяләр сүз, чагыштырыр әйбер тапмыйсың. Кабатладың безгә алтын сүзләр, яхшылыкта булсын уегыз, ярдәм кулы кемгә кирәк булса, иң беренче булып сузыгыз. Кешелекне бит син, әни, олы җанлы, ярдәмче син дуска туганга, синнән газиз кеше белмим бармы, без бәхетле тик син булганга. Ярый әле син бар, әни, яннарыңа очып кайтырга, кызым диеп кушып алган чакта назларыңнан синнән көч алырга. Син бит, әни, бар яктан да үрнәк, тыйнак та син, сабыр, уңган да, әниебез безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга. Өй түреңне һәр чак гөлләр бизи, алар сине күреп сөйнә, шул чәчәкләр кебек безне дә син куандырып яшә гомергә. Газиз әнием, синең йөрәк җылың һәммә безгә җитәр наз бит ул. Ничек яратмыйсың ямьле язны, әниемне биргән яз бит ул. Синең елмаюларыңнан өебез балкып тора. Улым кызып хәлем ничек дисәң, эшләребез гел уңа. Аш чәйләрең дә тәмле синең, бәлешеңнән телең йотарлык. Төп нигезнең терәге син, иңдерүче аңа бәрәкәт. Ерак юлларга чыксак та син дугалар кыласың. Дугаларың безне саклый, амин диеп каласың. Улы синең биргән киңәшең, туры синең әйткән сүзләрең, шатлык сөенечтән генә торсын син үтәсе гомер юлларың. Һәр кемгә син туганың күк, якын үз итеп дәшәсең, олы җанлы, игътибарлы, кешеләргә ачык йөзең. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшибез. Чын йөрәктән рәхмәт әйтеп, алларыңда башны иябез. Әниләргә хас сыйфатларны туплагансың син бит үзеңдә. Бала җанлы, юмарт кешелекле, шул вакытта сабыр, түзем дә. Әни бәгърем, без диеп яшәдең син, безне уйладың син һәр кайда. Сызлансаң да бер дә зарланмадың, борчылмадың безне юк барга. Ничек рәхәт бит әнием җаным, син барлыгын белеп яшәүе. Әни бәгърем, син якын, иң кадерле кешем син. Син булганда, әни, көннәр матур, чәйләр кайнар, ашлар бик тәмле. Безне сөендереп озак яшә, синең белән туган ямьле. Шәфкатеңнән игешеге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Исән саулык бирсен Ходай сиңа, озын гомер, бәхет, түземлек. Рәхмәтебез үзеңә кайтсын берүк, чагылыш тапсын тормыш юлыңда. Кабул итсен әни теләкләрне юбилеең туган көнеңдә. Чын йөрәктән яздык бу юлларны, кабул итеп ал әниебез, мәңге яшә игелеген күреп син үстергән һәрбер балаңны. Алда көннәреңдә тормышыбызга ям өстәп, эшләгән игелекләреңнең рәхәтен күреп, без якыннарыңның, туганнарыңның хөрмәтен тоеп, сау-сәламәт булып, туган йортыбызның учагын сүндермичә, озак еллар безне сөендереп, безгә гел шулай кадерле, бердән-бер газиз әниебез булып яшәүеңне телибез. Хөрмәтлебез, иксез, чиксез зур. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Иң изге теләкләр белән сине яратты улларың һәм кызың дип тәмамлана безнең котлау хатыбыз. Безнең хакта гына әни, уйланасыңдыр инде.
Karşılasındır indi sin, Kuvanasındır indi. Bezdeyip şatlandın da sin, Bezdeyip sağışlandın. Bütün ömrüne eni Sin bizge bağışladın. Bezdeyip şatlandın da sin, Bezdeyip sağışlandın. Bütün ömrüne eni Sin bizge bağışladın. İkiyesidir indi sin, İyi anasındır indi. Tünlerinde bizne uyla, Uyanasındır indi. Sin yıldızlarının yaklısı, Güllerinin hoş islesi. Eybedeniler kübleğu, Yok şu sinen tüslüsü. Sin yıldızlarının yaklısı, Güllerinin hoş islesi. Eybedeniler kübleğu, Yok şu sinen tüslüsü. Bizge sizdirmişegine Yılap olasın indi. Gitken sayın bizge behit Yurap olasın indi. Az indi az enisina Rahmetlere itügine. Sin bitene bizning işin birgine birovgina. Bezdeyip şatlandın sin, Bezdeyip sağışlandın. Bütün ömrüne eni Sin bizge bağışladın. Az indi az enisina Rahmetlere itügine. Sin bitene bizning işin birgine birovgina. Sin bitene bizning işin birgine birovgina. Sin bitene bizning işin birgine birovgina. Izme avlunda yaşavchi Safiyulina Rezida Rafail qizina 55 yaş. Qadrlaymiz, bugun barimiz ishinde yoqdik ilohiy zo'r bayram. Yer yuzida aniden de yoqqan, aniden de rahimli, muhabbatli, aniden de ulug' jonli zot yo'qdir. Dunyoning rohatin, turmushning mehnatin, ko'ngilning soflig'in, nomusning poklig'in onlarga iratuvchi, o'z jonosha uzdirib, ko'krak suti bilan iymon ingdiruvchi amin. Biz sirxovlab yotganda ko'kragini qisib, jon jimishim, bolam deb shin ko'ngildan boshlovchi aniymiz. Ati bilan siz bo'lmasangiz, biz uyasiz qush, mungsiz ijir, jersiz sanduqash kibik yashar edik. Turmushimizning yemi de, temi de bo'lmas edi. Allohning ming rahmati yog'sin sizga. Uzun umr, tan sihatligi, sog'liq, ko'nglingdagi jon jilisining nuri so'nmisha,
сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торугызны телибез. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Туган көнең котлы булсын, әни, юбилеең усын күңелле, балаларың бүген сине котлый, шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер юлыңда. Онытмабыз, әни, төпле сүзең, зирәк фикерең, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән терәк булып безнең иңнәргә, бар канатлар булып әти белән талмый атла гомер үренә. Иң изге теләкләр белән сине яратып тормыш иптәшең Мөнәвир, кызларың Алия, Атсинә, кияүләрең Динар, Альмир, оныкларың Зилия, Әсхәт, Әмирхан һәм кода-кодагыларың да кушыла. Күзләре җитә, биеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда, күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда, күзләрендә гөлләр жылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык, балам диеп сөеп бер карасаң, бүтән дөнья китә яктырып, балам диеп сөеп бер карасаң, бүтән дөнья китә яктырып. Йыракларда синнән яшәсәм дә, йөрәгемдә һәр көн син минем. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием, мәрхәмәтле газиз әнием. Байлар сабасында гомер итүче кадерле әниебез Асадуллина Гөлсинә Хабил кызының 27 апрельдә үзенә генә хас улы бәйрәме, 60 яшьлек юбилее. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән туган көнең, матур юбилең белән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, тән сихәтлеге, бәрәкәтле мул тормыш, иман байлыгы, күңел тынычлыгы телибез. Син әниебез бик сабыр холыклы, мәрхәмәтле, киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле, ярдәмчел кеше. Бәла каза, хәсрәт күрмичә, сау-сәламәт булып, үзеңнең якыннарың, туганнарың янында, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, җылылыгын тоеп, тазалыкта, байлыкта озын-озак итеп бәхетле гомер итәргә язсын, әни. Син безнең өчен үрнәк һәм зур терәк, тәмле ашларың, җылы йомшак оек башларың белән безне, тәнебезне, җаныбызны җылытып яшисең. Әтиебез Рафаэль белән бер-берегезнең кадерен белеп, таяныч һәм терәк булып исәнлектә, тигезлектә, авырмыйча озак итеп яшәргә язсын. Я Рабби Ходаем. Сез безне тауфиклы итеп үстереп, белем алырга, тормышта үз урыныбызны табарга булыштыгыз. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Синең әни тәртипле, сезне хөрмәт итә белгән, яраткан кадерле 2 балаң, улың һәм кызың, киленең һәм киявең, 4 анагаң бар. Аларның кадер хөрмәтен тоеп, кадерле әни, кадерле әби, дәвәни, хөрмәтле тормыш иптәше булып яшәргә насыйп булсын. Без сине бик яратабыз.
Бергә озак яшигәле, куанышып торыйк дөньяда. Безгә кылган барлык яхшылыгың йөзе белән кайтсын сиңа да. Шатлык белән яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең, бәрәкәтле матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Котлы булсын туган көнең, озын булсын гомер юлларың, китерсеннәр иде куанычлар, син яраткан ул һәм кызларың. Гомер буе ясын иде безгә, әти-әни диеп дәшәргә, кайгы хәсрәт күрми шатлык белән бергә озак яшәргә. Иң изге теләкләр белән сине яратып улың Раил, киленең Айсылу, кызың Алина, киявең Марат, оныкларың Рим, Азат, Алим, Динә. Бу теләкләргә әтиебез Рафаил, кода-кодагыларың һәм барлык туганнар да кушыла. Язар күзләр кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Өлгөрдүләр алмаларым, коела салкын җиргә. Тотып аласылар килә, иртәрәк дия. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Шайский, Татарстанның ат кызыгын артисты, яшь егетебез, талантлы якташыбыз Илфат Шайхов, Марат Шайхетдинов, Арсен Каримов. Тәгәрәшкән алмаларга күбәләктәй кар ява. Әй гомерем нишләвең бу, ашыгасың пайларга. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идем шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Без җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Иштуганда яшәүче Разия белән Хәлим Габдуловларның бергә гомер итүләренә 45 ел. Кадерле әти-әнибезне матур бәйрәмнәре белән котлыйбыз дип язалар безгә. Әниебез 35 ел, әтиебез 42 ел лесопромхозда тракторда эшләп, икесе дә шуннан лайыклы ялга чыктылар. Безне 4 баланы үстереп, укытып, зур тормыш юлына озаттылар. Бүген көндә барыбыз да гаиләле балалар үстерәбез. Кадерле әниебез, кадерле әтиебез. Рәхмәт сезгә, әти-әни, ярый әле икәү яшьлектә бер-беребезгә очрап табышкансыз, кавышкансыз безнең бәхеткә. Сез булганга, әти-әни, нигезебез нурлы, сөйкемле, адашканда һәр чак нур күрсәтеп яныгышы йолдыз шикелле. Кадерлеләребез. Сезне чын күңелдән гаилә бәйрәмегез белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, озын гомер, бәрәкәтле мул тормыш телибез. Һәр вакыт бүгенгедәй ачык йөзле, мәрхәмәтле, киң күңелле булып, тигезлектә бер-берегезгә терек һәм кирәк булып гомер итегез. Сезнең гаилә корып яши башлаганга 45 ел үтеп тә киткән. Без кичкенәдән сезнең ничек тормыш иткәнегезне күреп һәм аңлап үсәбез. Сезгә карап сокланабыз һәм горурланабыз. Сез шундый итәгатьле, кешелекле, шәфкатьле, киң күңелле, ярдәмчел,
Без кадерләребезгә бары тик бәхетле гомер еллары гына телибез. Кадерлеләребез, без балалар сезнең гөлегез, әти-әни диеп дәшәбез. Кайгы күрми безне шатландырып, озак еллар яшәгез. Кояш кебек җылы сибәсез сез, йолдыз булып нурлар чәчәсез. Тормыш юлыбызда маяк булып күңел офыгына күчәсез. Бәхет таңы көлеп каршыласын, шат елмайсын һәр чак йөзегез. Тигез яшәп, тигез картаегыз, тик муллыкта үтсен көнегез. Бәйрәмегез котлы булсын. Килер еллар шатлык куанычларга мул булсын. Ходай сезне сәламәтлектән аермасын. Күңел тынычлыгы белән якты дөньяның бар рәхәтен күреп, безне сөендереп яшәргә ясый иде әле сезгә. Иң кадерле, газиз кешеләребез. Иң изге теләкләр белән ул кызларыгыз, килен кияүләрегез, онык-оныкчыкларыгыз, бу теләкләргә кода-кодагыйларыгыз, байлар сабасыннан Закировлар һәм Садриевлар гаиләләре дә кушыла дип тәмамлана котлау хаты. Байлар сабасында яшәүче әниебез Валиева Минкамал Исламгәрәй кызын 85 яшь тулган көне белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән күрнәк син. Без һәр вакыт сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомре, кояш кебек синдә бер генә. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, улы җанлы изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хәвеф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Үстергән балаларыңның игелеген күреп, онык-оныкчыклар сөеп, безне сөендереп, озак яшәүеңне телибез. Кадерле әниебез, бу дөньяга аваз салган көннән бала өчен иң кадерле син ул әни, ничек кенә кайтарырга сиңа кадерне.
Еллар үткән саен гомер үтә, риза булыйк картлык килгәнгә. Без Ходайга шундый рәхмәтлебез, сиңа озын гомер биргәнгә. Сиңа атап сәламәтлек сорыйк, яшигәле шулай бергәләп, мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, еллар чакларга да көлгәләп. Күңелләргә моңсу булып калса, бушатабыз сиңа йөрәкне. Бүген әни синең туган көнең, кабул итче безнең теләкне. Авырмыйча яшә шатлык белән, бала хәсрәтләрен язмасын, озын-узак бергә яшигәле, үкенерлек булып калмасын. Син булганда без һаман да бала, зур булса да инде яшебез, балаларың, онык-оныкчыкларың, синең җылың тоеп яшибез. Кадерле әниебез. Сиңа нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр кебек тоела. Ходай сәламәтлегеннән аермасын иде. Безгә рухи терәк булып, үзеңнең киңәшләреңне биреп, Ходай биргән гомереңне тынычлыкта яшәргә ясын иде дип телибез. Яратып улың, кызларың, киявең, 13 оныгың, 17 оныкчыгың. Шешкәләрдәй назла безне Газиз әнкәй үстергән, шал төшмәгән еллар аңа аппак калфак кидергән. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче. Юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче. Юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Әнкәемнең ак чәчләре, ап-ак чәчкәләр, гомер биргән, иман биргән безгә әнкәйләр. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче. Юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче. Юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Мәтрүшкәле шәйләр белән һәр чак көтә аналар. Суанмасын самавырлар, кайнап торсыннар алар. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче. Юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Әнкәйләрнең уй теләге һәр чак ярдәмче. Юлга чыкма әнкәйләрдән, фатихалар алмыйча. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең ямьлесен, ялларның күңеллесен теләп калабыз. Исән-имин булыгыз.